Скажи, каких татарских блогеров ты смотришь и смотришь ли вообще? Возможно, это YouTube площадки, возможно, это Instagram площадки, возможно, ты слушаешь чьи-то подкасты татарские. Я помню, там Борис Ярулин, он делал какие-то подкасты, и то есть, ну, как бы о культуре, вот о Казани, больше Так, вернемся этого. Вопрос к блогерам. Блогерам. Наверное, единственный блогер, на кого я подписан, это только мои знакомые и друзья. И как бы я слежу постоянно за своими, ну, за своей страницей в соцсетях. А у тебя есть ли друзья, которые ведут блог свой на татарском? На татарском, наверное, таких нет блогеров. Ну, то есть, как бы, просто повседневная жизнь, это как бы о себе, это, ну, как бы не цель, то, что как бы распиарить что-то или там. Привет, как зовут тебя? Минем исемем Рустам. Отлично, это единственная фраза, которую ты знаешь? Татарча. Юк, мин татарча беләм. Мин. Син татарча әйбәт сөйләшәсең. Миңа шундый мәгълүматны әйттеләр, син шундый бик акыллы кеше диеп. Бу чынмы? Чын, мин география беләм, мин укыйм МДУда, география факультеттан, беренче курс. Әстәгафирулла, бу бигрәк скромный егет булган. Мин акыллы ди. Столица Бразилии. Бразилия. Хорошо, ладно, я не знаю, что тебя спросить. Какая река протекает, какая самая длинная река у нас в России? А, в России Лена, так, сейчас. Сейчас Енисей, получается. Да. Не, она самая полноводная. Так. Статус самого умного парня по географии мы снимаем. Я шучу, шучу, шучу. Мы это на самом деле, наверное, вырежем, да? Расскажи, как ты попал в штаб татар? Мин килдем сентябрьдә, Син беренче курс. Беренче курс. Әйе, мин сентябрьдә килдем штабка. Бик әйбәт, син каян? Мин Мәскәүдән. Мин Мәскәүдән. Шәп. А, син Мәскәүдән? Мин Мәскәүдән. Мәскәүдә тудың. Мин Мәскәүдә тудым. Кызлар, мин Мәскәү егетен таптым. Таныш булыгыз. Минем шундый сорау бар иде. Кайсы блогерларны син карыйсың? Шәхсән татар телендә блогны алып бара торган. Мин блогерлар аз карыйм, мин инглиз телендә карыйм. Син күбрәк. Ага. Хәзерге вакытта яшьләрнең шундый проблемасы бар. Алар үз татар телен өйрәнмиләр, теге үзгә инглиз, француз телләрен өйрәнәләр. Нигә шулай? Нигә аларга туган тел якын якынрак түгел? Инглиз теле, тел, инглиз телләре, үзгә телләре аларга якынрак. Ни өчен алай? Инглиз телендә күбрәк кеше сөйлиләр, инглиз. Кеше сөйләшә. Әйе. Бик шәп. Ә син үзең татар телен каян өйрәндең? Без гаиләдә сөйлибез татарча. Гаиләдә сез татарча гына сөйләшәсез. Әйе. Афәрин, сез синең әти-әниеңә бик зур рәхмәт. Әйе. Чөнки син искиткеч татарча сөйләшәсең. Һәм шундый сорау, син ничек уйлыйсың, татар телен ничек сакларга була? Сакларга кирәк, өйрәнергә, укырга күбрәк, китаплар, видео карарга ютубта. Сөйләргә, гаиләдә сөйләргә, балаларга кирәк татарча сөйләшергә. Әйбәт, бик шәп. Карале, менә шундый сиңа тагын сорау. Хәзерге вакытта шундый социаль челтәрләр, ВКонтакте, Инстаграм һәм башкалар, YouTube бик популяр. Ничек син уйлыйсың, мәсәлән, YouTube платформасында нинди форматта тапшырулар кирәк татар телен үстерү өчен? Кирәк, может, әңгәмә, интервью. Әңгәмә, интервью. Әйе, уйнар татарча, вот качан видео так, фәнни видео познавательное, научное. Вот. И качан кеше видео карый, Карый, ага. Ул и татар теле дә өйрәнә, и кызыклы. Кызыклы видео кирәк. Мин синең белән бик килешәм. Һәм мин беләм, андый видеолар бар. Мәсәлән, Ялкын журналында. Ялкын журналы өчен бу әзрәк кенә реклама булыр. Син шундый видеоны карыйсыңмы? Ул YouTube'та бар. Аз гына карыйм. Әз генә карыйсың. Әйе. Шәхсән Ялкынныймы? Так, что, шәхсән. Именно Ялкын. Ял, так. Ялкын смотришь или что-то другое? Ялкын это что сейчас? Ялкын это журнал татарский. А, юк. Нәрсәне карыйсың син? Мин аз гына вот нинди видео штабта тагы. Ә, штабны карыйсың. Димәк, син үз үзеңне күрерсең аннары. Бик шәп, биргечне. Уңышлар сиңа. Смотришь ли ты блогеров, которые вещают на татарском языке? Слушай, да, смотрю, потому что очень скучаю по родине. Я родилась в Башкирии, и мне очень не хватает в Москве родных мест. Ну, а как известно, в Башкирии живет очень много татар, поэтому смотрю, наблюдаю, респектую. Как давно ты в Москве, где учишься, на кого просто интересно, расскажи. В Москве я пятый год. Переехала я из Стерлитамака. Учусь я в РГГУ на факультете зарубежного регионоведения по специальности Швейцария. Вот, в будущем, надеюсь, буду успешным дипломатом. Ну что ж, Рената, мы пожелаем тебе удачи и будем ждать твои видео из Швейцарии. Спасибо огромное. Спасибо большое. Бик зур Бик зур рәхмәт. Ты блогер, как я понимаю. Да. Как раз у меня такой вопрос к тебе. Каких татарских блогеров ты смотришь? Кроме себя, естественно. Может, ты сейчас прорекламировать свой инстаграм или что-то там, где ведешь свою площадку, где ты себя популяризируешь? Ну, меня нет, меня уже татары Москвы знают давно. Я отвечаю на вопрос, я очень люблю Лейлу Лерон, блогера. Да. Вот я ее прямо просто вдоль и поперек разглядываю, потому что то, что она делает, то, какие темы она поднимает, мне кажется, это круто. И так что, Лейла, если ты, извините, смотришь это видео, передаю тебе огромный привет. Вы лично знакомы? Да. Сколько у тебя подписчиков в Инстаграме, если у тебя в Инстаграме блог? Да, у меня в Инстаграме блог, там порядка 2000 реальных человек, то есть у меня большие охваты, у меня реклама, у меня, то есть, как бы хорошая активность, ну, потому что в основном это татары Москвы, сейчас мы берем путь на Татарстан. Отлично. Как ты набрал такую аудиторию? Ну, у меня как-то это все само собой, я не знаю, это как-то вопрос из разряда, как ты добился такого успеха. Ну, реально как-то... Вот людям нравится читать то, что я пишу. Видимо, это и дело заходит. Мы стараемся быть не банальными, мы стараемся быть креативными. Я думаю, что в этом как раз и мой успех заключается, что я делаю то, чего, видимо, не делают другие. Спасибо, спасибо. Привет, как зовут тебя? Минем исемем Адилә. Каян буласың син? Ничек штаб татар турында белдең? Без Ильяс белән бу минем абзием. Без бире качан килдек бирут. Да, без Пинзәдән, авылдан, да, Устюза, бәлкем кем белә. Белдек, безне яшьте, безнең ахрәтебез МГТУ ба. Ю, безнең Алмаз яшьте. Алмаз. Да, ул тоже Пинзәдән, үзгә авылдан. И ул белде каяндырдыр, белмим каян. Бик шәп. Һәм шундый сорау сиңа. Нинди татар телендә алып барган блогерларны син карыйсың һәм карыйсыңмы? Юк, мин бакмыйм. Кемне дә. Беркем дә карамыйсың. Һәм шундый иң мөһим сорау, штаб татарга син язылдыңмы? Язылдым, но мин Инстаграмда Утырмыйсың. Утырмыйсым, да, утырмыйм. О, бик кызык, чөнки бик күп яшьләр хәзерге вакытта Инстаграмда утыралар. Һәм Инстаграмда бик күп вакыт үткәрәләр. Ни өчен син Инстаграмда утырмыйсың? Чөнки вакытны әрәм итмисең, ләкин берәр нинди башка сәбәпләр бар аның өчен. Юк, минеке вакытым җитми. Вакытың җитми, димәк, син күп күп укыйсыңмы, нишлисең? Укыйм. Да, мин Күп укыйм. укыйсың, а кемгә син укыйсың? Прикладная математика. Исемең ничек синең? О, татарча юк. А, как тебя зовут? Меня зовут Наиль. Наиль, откуда ты? Я из Ульяновска. Скажи, откуда ты узнал про штаб татар и сколько ты уже времени здесь? Про штаб татар я узнал из татарского землячества МГСУ. И здесь я уже с сентября, то есть уже, наверное, год. Ничего себе, отлично. Скажи, каких татарских блогеров ты смотришь? Я смотрю моего друга в Инстаграме. Его зовут Зоркий Глаз. Я смотрю Айтаху на Ютубе. И вопрос к тебе такой. Откуда такие красивые глаза? Слушай, я сам не знаю, наверное, от рождения. Все, отлично, дай пятюню. Приятного тебе чаепития, чәең тәмле булсын. Юк, юк, юк. Өчен, әйдә инде, шундый матур егет белән төшәсе килә. Әйдә инде, шундый матур сап-сары киенгәнсең син бүген. Кояш шикелле. Я по-татарски не говорю сейчас. Я по-русски буду говорить. Для тебя, для Не-не-не, я тебя. уже давал, не-не-не. Не, мне не давал ты еще? Может, кому-то давал, мне не давал.